мен татар мектебін тамамлаушы кеше кебек бишле билгесенә өметләнәм. Һәм дөрес әйткәндә, минем тагын да диктантта катнашасы килә, чөнки мин үзем теге соңгы диктантны 17 еллык язган идем мәктәпне тамамлаганда. Минемчә, менә татар әдәбиятында бар шундый ике язучы, я бит аларны хәзер дә укыйсың, ничектер шундый бер дөнья татар дөньясына чумасын кебек ул Аяз Әмирхан Еники һәм Аяз Гыйләҗев. Бәлки киләсе диктантны Аяз Гыйләҗев белән эшләргә кирәк, ул бәлки әлбәттә тагын да катлаурак булыр, чөнки Аяз Гыйләҗевнең теле тагын да кызыграк. Мин бу диктантны язганда ничектер бу Чингис Ханны искә төшерә башладым, чөнки укыган китап. Мен ничектер шул яшьлеккә чума башладым. Әмма ул миңа бик теге кырыс текст дип күренмәде. Ничектер, чөнки Фәнис абый да шундый безгә рәхимле бик укытучы, бездә шундый укытучылар булмады. Бәлки аны ничектер берничә теге левелда, ничектер уровеньдә язарга кирәк, мәсәлән, финаллар, полуфиналлар, нидер конкурс, нидер кызыксыну ятырга кешедә, ничектер кеше мәсәлән, ничектер үзе өйрәнсен, тырышсын, һәм бәлки без аннары бер суперфиналистны табырбыз, иң яхшы татар диктантларын язучы була кеше булыр.